Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар! 20 июнь, җомга киченә булган атна информацион программасын башлыйбыз. Узган көннәр алып килгән вакыйгалар безнең иҗат төркеме әзерләгән материалларда урын алыр. Алар хакында кыскача. Казан шәһәренең Авто-ретро-клуб 21 автоэнтузиастлар клубы җитәкчеләре һәм вәкилләре 12 июнь Рәсәй көнендә районыбыз җирлегенә ике көнлек сәфәр оештырдылар. Байлар Сабасы үзәгендә Татарстанда җәй проекты кысаларында мөселман кануннары буенча Хәләл фест чарасы үткәрелде. 90 ел мәчетсез яшәгән Урта Нырты авылы мәчетле булды. Халкыбыз күңелендәге ватанпәрвәрлек, туган илең белән горурлану хисләре бервакытта да сүнмәде, сүрелмәде. Соңгы елларда илебезнең данлы үткәнен барлау, аның хакында башкаларга җиткерү буенча күп эшләр башкарыла. Уникенче июнь Рәсәй көнендә ике көнлек автойөреш белән районыбызга Авто-ретро-клуб вәкилләре ретро-автомобильләр алып килделәр. Казан шәһәренең Авто-ретро-клуб 21 автоэнтузиастлар клубы җитәкчеләре һәм вәкилләре уникенче июнь Рәсәй көнендә районыбыз җирлегенә ике көнлек сәфәр оештырдылар. Миссияләре дә бик изге иде, төрле елларда Рәсәйдә җитештерелгән ретро-автомобильләр белән райондашларны таныштыру, Югары Утар балалар йорты-интернатында яшәүчеләрне сөендерү, районда Рәсәй көненә багышланган чараларда катнашу иде. Район чигендә автойөрештә катнашучыларны Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Сатыш авыл җирлеге башлыгы Фаил Шәфигуллин һәм башкалар каршы алдылар. Шунысын әйтергә кирәк, менә безнең Советлар Союзында төзелеп чыккан машиналар, бөтенесен аның кешеләр күрделәр, үзенә карата бер тарихка да керергә мөмкинчелек бирер. Безнең ил электән үк Машиналар чыгара торган ил булган. Менә төрле-төрле машиналар. Монда Москвич та бар, Волга да бар, Жигулилар да бар, башкасы да бар. Инде Саба халкына ышанып калам, матур гына килерләр, карарлар. Бергә матур иттереп ял итербез шушы 12 июль Россия көнендә. Җегетләребез бар. Безнең инде менә узган парадта гына матур гына чыгып киттеләр. Без аларга тоже бер мөрәҗәгать иткән идек. Алар мөмкинчелекләреннән чыгып, үзләре килеп тоже шушы нигә кушылырга мөмкинчелеге бар. Без Рафаэль белән сөйләштек. Безнең районда тоже ГАЗ-21, Москвич 412, УАЗ машиналары төрлесе, 69-лар, ниләр, нитәләр. Без аны парадта күрдек 9 майда. Андый җегетләребез бездә бар. Безнең машина да бар, мотоциклар, мотоциклы будут. Бездә хәзер 21 Волга, ГАЗ-21, инде Москвичи, BMW, Мерседеслар киләләр. Һәрвакыт без мөмкин булса киләбез. Рәхмәт бик зур. Аннары ретро-автомобильләр колоннасы Югары Утар балалар йорты-интернатына юл тотты. Биредә кунакларны интернат коллективы, Саба районы ветераннар советы һәм инвалидлар оешмасы җитәкчелеге сөенеп һәм кызыксынып каршы алдылар. Төрле елларда чыккан совет чоры машиналары махсус мәйданга үттеләр. Автомобиль хуҗалары машиналарын барлап алды, балалар белән аралашты. Әлеге машиналарны хуҗалары карап, яңартып кына торалар. Ретро-автомобильләр белән кызыксыну, аларны яңарту, фикердәшләр табу алар өчен инде яшәү рәвешенә әйләнгән. Был в хозяйстве 407 Москвич, был Москвич 2140, но плавно семья решила остановиться на мотоцикле BMW R35 51 года выпуска. Этот мотоцикл работал у нас в хозяйстве, так сказать, и возил картошку, и навоз. Помогал здорово, и на базар тоже на нем ездили. Ну и вот примерно году в 2010-2011 товарищ из ретро-клуба увидел, как сын на нем, ну, грубо говоря, на поле ездит. И говорит, да вы что, это же такая ретро, это редкость. Ну и вот так вот плавно перекочевали в ретро-клуб. Это общение, встречи с единомышленниками, разговоры на общие темы. Ну вот так вот примерно. Ретро-автомобильләр белән танышканнан соң, барысы да Сабан туй буласы мәйданга үттеләр. Мәйданга җыелучыларны бәйрәм белән Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Югары Утар балалар йорты җитәкчесе Марсель Хуҗин котладылар. Тантаналы ачылыштан соң уеннар башланды. Капчык киеп йөгерү, тачкалар белән узышу, кефирдан акча эзләү, туплы хоккей, төсләре буенча шарларны аеру, ретро машиналарны тартуда балалар зур теләк белән катнаштылар. Кунаклар да уеннардан читтә калмады. Кирәк вакытта балаларга көч, көч бирделәр, ярдәм иттеләр. Ретро машиналар клубы интернат белән соңгы елларда тыгыз бәйләнештә эшлиләр. Әйе, авторетроклуб безне гел ишетә, гел тыңлый. Нинди ярдәм кирәк дип алар бездән сорыйлар ел саен. Кирәк була төрле әйберләр, уенчыклар монда. Хозяйство зур булгач, анда да кирәк-яраклар була. Без аларга әйтәбез, шушындый әйберләр кирәк, алар үзләре оештырып алып киләләр. Ул яктан безнең элемтә тыгыз. Ничә еллап? Соңгы 5-6 елда менә без бик тыгыз элемтәдә алар белән эшлибез. Инде алар КАМАЗ автомобильләрен дә алып килделәр. Бер елны Дакар ярышында катнашкан. Шулай ук эксклюзив машиналар безнең Волга, Чайка, Москвич, Жигули машиналары ел саен килеп торалар. Әлбәттә, 60-65 еллык машиналар. Ул балаларга гына түгел, үзебезгә дә бик кызык, чөнки алар инде ретро машина булып бара. Кунаклар арасында шулай ук Дари добро волонтерлары, Елмай сөт комбинаты вәкилләре бар иде. Авто-ретро клублар өлкән һәм яшь буын вәкилләрен берләштерә. Игелекле гамәлләр кылу исә араларны тагын да якынайта. Автоэнтузиасты клубыннан Таһир Ибраһимов кечкенә улы Хәсәнне дә үзе белән сәяхәткә алган иде. Бер үзебезне тагын да яхшырак белешәбез, дуслашабыз. Безнең бар просто кешеләр, кем анда, ну, без, безнең белән бер ел, ике ел йөри, үзе белми дә кая кем эшли, кем нәрсә белән шөгыльләнә. Монда без үзебез белән аралашканда сөйләшәбез, белешәбез, ну, танышабыз һәм тагын да күбрәк дуслашабыз. Без сезонга инде тырышабыз берничә детский домга барырга, әйме? И бар детский домнар кая воспитательларга әйтәләр, ну, там, Татьяна Владимировна шулай сорыйлар инде, әйме? Ә миңа, ну, бу детский балалар йорты ничек ошый, шунда шундый җылылык бар, әйме? И алар воспитательларга әйтәләр, не там, не имя, отчество, әйме, әни, әни, мама, вот шулай сөйләшәләр. И вот шундый, ну, ошый миңа бу атмосфера менә монда, шундый балалар йортында инде. Бәйрәм кунаклар тарафыннан әзерләнгән бүләкләр, күчтәнәчләр белән тагын да ямьле булды. Аннары колонна Шәмәрдән авылына юл тотты. Яшьлек яшьләр үзәге, Игелекле Саба игелек үзәге, Яшь гвардия, Юнармия активистлары һәм авыл халкы ретро-машиналар колоннасын тантаналы итеп каршы алды. Колонна тантаналы йөреш белән Шәмәрдән урамнарыннан үтте. Россия автопромының төрле елларда җитештергән автомобильләрен халыкка күрсәтте. Кичке якта ретро-машиналар Байлар Сабасының гаилә паркы каршындагы мәйданга килде. Бердәм Россия партиясенең Саба бүлеге дә чарада катнашты. Биредә аларга сабалылар да кушылды. Саба гимназиясе укучысы Адель Хәйбриев абыйсы Рөстәмнең ретро-машинаны төзәтеп, карап кына торуы турында сөйләп алды. Өлкән яшьтәге райондашларыбызда исә әлеге машиналар аеруча кызыксыну һәм сагынычлы истәлекләрне уятты. Шушы көннәрдә Саба дулкыннары телерадиокомпаниясенә кунакка махсус хәрби операциядә катнашучы Андрей Гаврилов булып китте. Ул кыска вакытлы ялга кайтты. Мари Эл Республикасы Волжск шәһәрендә туып үскән Андрей Гаврилов 2001 нче елда Байлар Сабасына күченеп килә. Үз ярын табып, 2002 нче елда гаилә корып җибәрә. Тормыш иптәше белән ике малай үстерәләр. 2022 нче елда мобилизация белән махсус хәрби операциягә китә. 2023 елның декабрендә яралана, бер ай госпитальдә ята. Луганск юнәлешендә хезмәт итүче героебыз белән әңгәмәне сезгә дә тәкъдим итәбез. В 2001 году я приехал сюда, в Богатые Сабы. В 2002 женился на Ландыш Зуфаровна. Вот. Ну, работал здесь также. Потом дети. До этого я в Мариэль жил. Потом после Чечни переехал сюда, в Богатые Забы. Сперва работал здесь, шабашку позвали. Потом остался. Понравился. Женился. Сколько у вас детей? Двое детей. Сейчас старшему 20 лет, младшему 11. Инженерные войска сперва. Короче, не прошел я по зрению, меня отправили инженерные войска. Ну, хотелось другой, короче, морфлот, не получилось. Вот. А потом в Чечню пошел, чтобы исправить категорию. Там забирали всех. Вот. Так попал в этот, на СВО. Третья служба. В 2022 году, в сентябре, ушел. В 2023 году, в декабре, было ранение. Ну, в Луганском направлении служу. Со мной с Шамардана служит один. Мы с ним в Чечне были вместе. Вот. Вместе там служили. И здесь тоже, также вместе. Гуманитарка приходит. Сабинский приходит, Балтаси, Кукмар, Высокая гора, Куйки, Пестрецы. Ну, все доходят, можно сказать. Он пока трат пошел. После меня ушел он. Ну, и на месяц хватило. В 24 году, в феврале. В конце февраля, что ли? Да. Ну, март, апрель его привезли уже. Как не привезли его, его привезли в июле. Был без вести пропавший через месяц. Вот, потом нашли его. Ну, быстрее все закончилось, конечно. Татарстанда җәй проекты күңелле чаралар белән гөрләп дәвам итә. Шуларның берсе Байлар Сабасы үзәгендә Балалар иҗат үзәге каршында оештырылды. Хәләл фест исеме белән үткән бу чарада бар нәрсә дә мөселман кануннары буенча тәкъдим ителде. Хәләл баллы тәм-томнар, болары балалар өчен бик кулай булды. Тәнгә рәхәт тукымалардан төрле стильдә тегелгән балалар һәм олылар өчен киемнәр, бизәнү әйберләреннән алып көнкүрештә кирәк булган бәйләнгән кул эшләре, күп төрдә чәчәк, гөл, куаклар, шәхси хуҗалыкта җитештерелгән ризыклар, барысы да киң ассортиментта сатуда булды. Без балалар белән үзебезнең китапханәдә төрле мастер-класслар оештырабыз. Бусинкалардан сумкалар җыябыз, тәсбихлар ясыйбыз, агач эшләнмәләрдән шулай ук татар орнаментлы брошкалар ясыйбыз, брелоклар ясыйбыз, шулай ук чокерлар җыябыз, браслетлар җыябыз, гипстан ясалган фигураларны буятабыз балаларга, сумка-шоперлар ясатабыз. Шушындый бусинкалардан матур-матур сумкалар, брелоклар, бик күп төрле әйберләр эшләргә тырышабыз. Балалар теләп эшлиме соң моны? Әйе, бик теләп эшлиләр, бигрәк тә Пушкинский карта буенча инде без күбрәк эшләргә тырышабыз инде. Бәйрәмгә үз товар продукцияләре белән сату итәргә районыбыз авылларыннан да, күрше Теләче районыннан да, Казан шәһәреннән дә килгәннәр иде. Теләчедән Лилия Колупаева чәчәкләр, декоратив үсемлекләр тәкъдим итте. Без килдек Теләчедән, алып килдек сезгә матур чәчәкләр. Мин чәчәкләр белән шөгыльләнәм гомер буе. Ничә төрле чәчәк, гөлләр үстерәсез? Меңнән артык. Шулаймы? Монда менә нинди Төрле төрле төрле. гөлләрне алып килдегез? Монда без алып килдек жимолость, виноград, розалар алып килдек, деренлар, почвопокровный розалар алып килдек. Менә мондый матур розалар. Ә менә сезнең кулыгыздагы менә бу гөл бик теге прихотливый гөлме урысча әйткәндә? Юк, бу әрсез генә роза, иң әрсез розадан берсе. Чәчәкләре шундый вак, нәфис, кечкенә генә. Ул почвопокровный. Җирдән бик биек үсми ул. Шуңа күрә җиңел генә кышлый, укрытие ясарга кирәкми аңа. Кар астында гына. Как обычно теге менә гөлләр шикелле, инде чәчәкләр шикелле. Ие, ие, шундый әрсез ул, шундый рәхәт. Вот. Без аны шундый яратабыз, үзебездә, үзебездә дә үстерәбез. Наилә Гыйльметдинова исә чакыру буенча Казан шәһәрленнән кайткан. Хатын-кызлар һәм балалар өчен мөселман киемнәрен тегү белән шөгыльләнә икән. Детский кием без үзебез тегәбез. 4 яшьтән начинается и 13 яшькә кадәр. Вот. Спортивный костюм. Юк, только кызларга. Вот, күлмәкләр, спортивный киемнәр. Бик большой выбор и зимняя, и летняя одежда у нас большой ассортимент. Баш киемнәр тоже бар. В общем, 3 яшьтән. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Хәләл фест дин әһелләренең Аллаһы Тәгалә ризалыгын алып менә шулай бисмилла әйтүе, район мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтовның дога кылуы, Татарстан Республикасы баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев һәм Сатыш авылы имамы Алмаз хәзрәт Галимҗановларның үтемле вәгазьләре белән тантаналы шартларда ачылды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, шәригать ун өлештән торса, шуның тугыз өлеше харамнан саклану дигән. Һәм бер сум хәләм харамнан тыелу 1000 сум сәдака бирүгә караганда хәерлерәк дигән. Менә бүген бу чара безнең менә хәләл тормыш алып баруга, хәләл ризыкка, хәләл көнкүрешкә безнең игътибарыбызны тагы да арттырырга тиеш. Чөнки харам ризык, бисмилла әйтмичә ашау, сул кул белән ашау, ул кешенең калебен карайта һәм кешедәге ихтыяр көчен бетерә. Тантанада Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расыйх Закирҗанов, Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расыйх Хәсәнов та катнашты. Беренчедән, сезгә Саба муниципаль районы башлыгы Миннеханов Рәис Нургали улының сәламнәрен җиткерәм. Сезгә тормышларыгызда исәнлек, саулык, эшләрегездә уңышлар, барыбызга да хәерле, бәрәкәтле тормышлар насыйп итсен иде. Алла бирса, мондый чараларны Алдагы елларда да үткәрергә насыйп итсен безгә Алла Тәгалә. И, башланган эш башланган ди Алла бирсә. Бу киң таралып, безнең районда тагын бер үзенә карата үсеш алыр дип ышанып калам. Ничек сезнең хәлләрегез безнеке кебек микән? Кеп-кечкенә шатлыкта күңелегез була микән? Ничек сезнең. Әлеге чара район күләмендә беренче тапкыр үткәрелде. Аның төп максаты, халыкны ислам кануннарын истә тотып, үзебездә җитеш-терелгән хәләл продукцияне кулланып, үсеп килүче буынга дөрес тәрбия биреп, өйрәтеп, сәламәт яшәүне пропагандалау. Бәйрәмгә килгән халык та бу чарадан бик канәгать калды. Бу бәйрәм бик матур, Аллага шөкер. Бу мөселман бәйрәмен гел оештырсыннар шушылай итеп ел саен. Безгә бик ошады, балаларга тагын. Менә уеннарда катнашырга ашкынып торалар. Балаларга бүләкләр, ниләр алдык, Аллага шөкер. Бик күңелле, бик рәхәт, Аллага шөкер, шушылай оешсын. Безгә ошый. Без Сабада кунаклар, менә хәләл мармелад белән килдек. Мондый фестиваль хәләл маркет монда беренче тапкыр үткәрелә. Без шуңа күрә монда килдек инде менә үзебез дә күрергә. Барсы да шундый ошый безгә. Һава торышы да безгә уңайлы булды. Кешеләр дә шундый барсы да. Ягымлы, шундый әйбәт, барсы да безгә ошый, Аллага шөкер. Без Теләчедән шушы бәйрәмне карарга килдек. Сабада мондый чаралар бик еш түгел, шулай бит. Шуңа күрә инде шул күңелле мөселманнар җыелган җиргә без дә йөрергә тырышабыз. Әлхәмдүлилләһ, бик матур оештыргансыз. Әлхәмдүлилләһ, рәхмәт яусын. Алла рәхмәт яусын. Әй, менә э, нәрсә дә булса алырга өлгердегезме? Нәрсәсе белән ошый ул сезгә? Монда бик күп мөселманнарга инде кием булса, хатын-кызларга шулай бит, э, хәләл ризык, хәләл тәмле әйберләр, уенчыклары да бар, балаларга уеннар да оештырганнар. Инде кемнең нәрсә кирәк, менә гөлләр дә бар, шулай бит, агачлар да бар. Шуның өчен кемнең күңеленә нәрсә кирәк, бөтен әйбер таба ала бүген чарада. Тәмле пылаудан да авыз иттерде оештыручылар. Бәйрәмгә ул махсус әзерләнгән иде. Балалар исә үзләрен кызыклы уеннарда, мастер-классларда сынадылар, бүләкләр алдылар. Теманы дәвам итеп. Мәчетләр, авыл көзгесе. Соңгы елларда авылларда мәчетләр торгызылу күркәм күренешкә әйләнде. Хәзерге вакытта Саба районында 60 тан артык мәчет исәпләнелә. Урта Нырты авылында булып узган мәчет ачу тантанасыннан безнең репортаж. Мәчетле авыл, нурлы авыл. Соңгы елларда районыбыз авылларында мәчетләр төзелеше киң майдан алды. Бүгенге көндә Саба районы буйлап 60 тан артык мәчет исәпләнә. Мәчетләр белән авылларга дин кайта. Әби-бабайларыбыз бернигә дә карамый динен дә, телен дә, мирасын да саклап яшәгәннәр. Боларның барысы да авыл мәчетләре белән бергә эшләнә. Урта Нырты авылында да шушы көннәрдә мәчет ачылды. 90 ел мәчетсез яшәгән авыл мәчетле булды. Бу авылдагы бөтен кеше дә шатлана торгандыр, әмма иң куанганы мин бу мәчетнең ачылуына. Иң куанганы, иң сөенгәне мин. Авылыбыз 90 елдан артык мәчетсез торды. Менә бүген мәчетне, иншаллаһ, җиткердек, аякка бастырдык дип әйтергә кирәк. Бүген ишекләрен ачабыз. Бу зур куаныч бит инде, уйлап карасаң. Мәчетсез авыллар бит инде алар бер ятим бала кебек булып торалар. Безнең авылыбыз менә Яңадан элеккеге тормышына кайтып бара, чөнки шушы авылда мәчет булган, моннан ерак кына түгел, менә шушы клуб тирәсендә булган мәчет. Мансур хәзрәт кебек бик күпләр бүген бәхетле мизгелләр кичерә. Авылның нәкъ уртасында мәһабәт мәчет төзелеп, дин тотучыларга тапшырылды. Илмир Арикиев, яңа мәчетнең беренче имам-хатыйбы. Мәчетне төзүдә инде бөтен кеше, авыл кешеләре катнашты инде. Шул эш ярдәме белән дә, инде акча ярдәме белән дә, инде үзебезнең яңадан өч төп спонсорыбыз бар инде, акчалата ярдәм иткән. Һәм шулай спонсорлар булгалады инде, кечерәк сумма белән дә, эш белән дә инде. Барысына да рәхмәт. Әйе, барысына да инде Аллаһның рәхмәте булсын, кемнәр катнашкан, кемнәр булышкан. Мәчеткә йөриләрме соң менә? Җомга намазларына ничә Әле кеше килә? әле җомга намазлары үткәрелмәде, болай менә эшләр тәмамланыр алдыннан йөри башладык инде мәчеткә. Әле бит теге ремонт барганда бик йөреп тә булмады, чисталыгы да юк ие. Мәчет ачу тантанасына авылның олысы да, кечесе дә килгән иде. Кунакка кайтучылар да күп. Авылда бүген 45 хуҗалык исәпләнә. Барысы 135 кеше яши. Шушындый зур шатлык белән уртаклашырга Татарстан Республикасы баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов һәм Саба районы мөхтәсибе Айнур хәзрәт Әхмәтов та килгән. Иң элек сүзне изге догадан башладылар. Байлар Сабасыннан килгән бертуган абыйлы-сеңнеле Камоловлар Аятьләр укыдылар. Үзеңнең кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыңнан тыелып яшәүләребезне насыйп кылсаң иде. Шушы илләр арасында бара торган низагларның да ахырларын хәерле кылып, үз вакытында тәмамланып, егетләребезгә сау-сәламәт ватаннарга әйләнеп кайтуларын насыйп кылсаң иде. Я Раббым, шул килгән яңа җәйләрне, киләчәк яңа көзләрне, яңа кышларны хәерле җәйләрдән, хәерле көзләрдән, хәерле кышлардан кылып, Без бәндәләреңнең белеп һәм белми кылган гөнаһларын гафу кылып, афәтләрдән, хәвеф-хәтәрләрдән, бәла-казалардан имин кылсаң иде. И Раббым, Үзеңнең киң рәхмәтеңне өмет итеп кырларга чыктык, җир куенына орлыклар салдык, бәрәңгеләр утырттык, кырларда матур гына итеп игеннәребез үсеп килә. Хәерле матур җәйләреңне, шифалы яңгырларыңны биреп, шушы куйган хезмәтләребезне көз көне Мул нигъмәтләр итеп күреп сөенергә насыйп кыйлсаң иде, биргәннән соң да үзебезгә насыйп нигъмәтләрдән кылып, ил-көн тынычлыгында, гаилә тынычлыгында шатлык, сөенеч, куаныч белән үзебезгә куллануларыбыз насыйп кылсаң иде. Минем теләгем бөтенегезгә корычтай сәламәтлек, булганның игелеген күрергә һәм инде берегезне берегез киләчәктә шулай хөрмәтләп, матур итеп яшәргә, булганны шулай бүлешеп, Яшәргә язсын һәм инде шундый изге биналарыбыз, мәчетләребез барлыкка килсен. Инде ул безнең авылыбызга гореф-гадәтләребезне саклау, үзебезнең динебезне саклау һәм инде киләчәк буынга тәрбия бирү. Бергә булыйк, матур итеп яшик, изге бина булсын. Мәчетле булып яшәү зур бәхет ул. Мәчет ул, гыйбадәт, вәгазьләр һәм намаз уку урыны. Мәчетнең мөһим вазыйфасы, халыкка ислам нигезләрен өйрәтүне оештыру. Иншалла, авылда андый кешеләр дә бар. Шушы авыл тумасы, озак еллар Себер якларында яшәп, хәзер туган авылында яшәүче Назия Шакирова бүгенге көндә иң бәхетле кеше. Дин белемнәрен беләсем килде, үзем белгән хәтлесен генә булса да тапшырасым килде авыллар, авылдашларымны дингә чакырасым килде. Шул максат белән Авылда бәләкәй генә, менә шушы кечкенә генә авылыбызда булса да, бәләкәй генә группа җыеп, дин дәресләре бирә башладык. Безнең әле менә шушы мәчетләрдә дин дәресләре бирергә мөмкинлегебез юк иде. Шунлыктан мәдәният йортында, анда да безгә каршы килүче булмады, бик хуплап каршы алдылар һәм шунда дин белемнәре бирә башладым. Аллаһ Тәгаләнең ярдәмнәре белән. Хәзер менә күреп торасыз, бүгенге көндә без мәчетле булдык. Әлхәмдүлилләһ, сөенеп туя алмыйбыз. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Менә шушы үзебезнең Аллаһ йорты булды, шушы йортыбызда без тагын авылдашларыбыз белән бергә белем алуны дәвам итербез дип өметләнеп калам. Мәчет төзелешендә катнашкан һәм мәчет төзелешенә ярдәм иткән кешеләргә зур рәхмәт сүзләре әйтелде, бүләкләр тапшырылды. Шул чак күк йөзен болыт каплады, җир өстенә эре-эре яңгыр тамчылары төште. Өйлә намазының вакыты җитте. Ир-атлар мәчет эченә ашыкты. Вакытын белеп кенә килгән яңгыр динсез үткән еллар агышын юып алып, җил белән алып китте сыман. Җиргә, илаһи бер төсмер алып, яңа тормыш килде. Мәчетле, динле яңа тормыш аяк басты. Урта Нырты авылының бар табигате акланып, пакьланып, тынычланып калды. Кичә Лесхоз бистәсендә районара мәктәп урманчылыгы слеты үткәрелде. Яшь урманчылар ярышында Саба районы авыл мәктәпләреннән һәм күрше Теләче, Арча, Питрәч районнарыннан барлыгы 52 бала, 26 мәктәп урманчылыгы тәрбиячеләре катнашты. Слет җиде этапта уздырылды. Нәтиҗәләргә килгәндә, өченче урынны Явлаштау урта мәктәбенең Зеленое село командасы алды. Икенче урында Кукмара районы Березняк авылыннан Стебелек командасы. Лесхоз урта мәктәбенең Нургали оныклары командасы командасы беренче урынга лаек булды. Бу хакта тулырак Атна информацион программасының киләсе чыгарылышында таныштырырбыз. Җәйге матур кичләрдә күрше-күлән, дус-ишләр белән ишек алларында кич утырулар, җырлы-биюле уеннар башкарулар элек-электән килгән матур гадәт. Халкыбыз үткәнен онытмый, киләчәккә өмет белән карый. Быел җәй айларында Күршефест проекты буенча шундый чаралар үткәрү планлаштырыла. Шәмәрдән авылында булып узган ишегалды концертында без дә катнаштык. Шәмәрдәндә Күрше фест проекты кысаларында ишегалды концерты булып узды. Яшьләр урамының бишенче А йорты каршындагы мәйданга кичкырын мәдәният йорты хезмәткәрләре, үзешчәннәр килде. Алар аппаратурадан күңелгә ятышлы җырлар яңгыратып халыкны үз яннарына җыйдылар. Әкренләп кенә кешеләр дә җыр-музыка яңгыраган ишегалдына җыелды, бер-берсе белән елмаеп исәнләштеләр, Хәл-әхвәл сораштылар, концертта төрле темага җырлар яңгырады. Мәхәббәт, яшьлек, авыл турындагы җырлар белән бергә бүгенге махсус хәрби операциягә кагылышлылары да бар иде. Гөлназ Әхмәтшина, Дилбәр Гайнуллина, Клара Вәлиуллина, Анна Гатауллина, Динә Фәйрушина, Гөлия Мансурова һәм башкаларның җырларын тамашачылар бик тә яратып карадылар. Хореограф Алмаз Хуҗин җитәкчелегендәге бию коллективы дәртле биюләр башкарды. Концерт буласын әллә кайдан ишетеп килдек, шундый күңелле булды, диде тумышы белән Аланьелга авылыннан булган Гөлҗиһан апа. Күрше фест концерты ул әле җыр-моң, нәфис сүз тыңлауга гына түгел, төрле уеннарга киң майдан бирү, белемне тикшереп карауга багышланган төрле сорауларга, викториналарга да бик бай. Шәмәрдән мәдәният йорты хезмәткәрләре боларның һәркайсына күңел биреп әзерләнгәннәр. Үзе күңелле, үзе җанга рәхәт ишек алды концертлары җәй буе дәвам итәчәк. Унҗиденче-егерменче июнь көннәрендә Саба Арена спорт мәктәбендә махсус хәрби операциядә һәлак булган ир-егетләрне искә алу максатыннан Без бергә, Ак торналар өстәл теннисы буенча халыкара ярышлар үткәрелде. 16 яшькә кадәрге йөздән артык спортчыны берләштергән ярыш дустанә шартларда бик кызу барды. Өстәл теннисы буенча әлеге халыкара ярышларга Россиянең алты регионыннан, Оренбург, Коломна, Ижевский, Ульяновский, Самара һәм Татарстаннан яшь теннисчылар җыелды. Шулай ук Белоруссия, Үзбәкстан, Таҗикстаннан да җыелма командалар килгән иде. Унсигезенче июнь көнне ярышларны ачу тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, өстәл теннисы буенча Татарстан Республикасы җыелма командасы Командасының баш тренеры Виталий Тихонов катнаштылар. Турнирның иганәчесе, ПМК директоры Константин Маковеев. Иң элек махсус хәрби операциядә һәлак булган сугышчылар истәлегенә бер минут тынлык игълан ителде. Экранда исә аларны мәңгеләштергән хәтер тасмасы барды. Россия һәм Татарстан гимннары яңгыраганнан соң, кызу ярышлар башланып китте. Әлеге бәйгенең төп хөкемдары, Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре, өстәл теннисы буенча югары категорияле тренер Фарход Исмаилов әлеге турнирны уздыру идеясе бер ел элек үк туган иде, дип теләктәшлек күрсәткән һәркемгә рәхмәт белдерде. Как всем известно, что идет специальная военная операция. Эта идея проведения турнира зародилась у меня еще год назад. Год назад зародилась эта идея проведения этого турнира. Мы посвящаем память погибших бойцов на СВО «Белые журавли». Они были, они есть, они будут с нами. И спасибо всем участникам. Во-первых, благодарен судьбе в том, что ближайшие наш, наши соратники, коллеги поддержали эту идею в лице администрации Саба-Арена, в лице администрации района и, конечно же, нашего уважаемого спонсора, который выделил тоже денежные вознаграждения, денежные средства. Это директор ПМК Маковеев Константин Владимирович. На этих соревнованиях, поскольку они международные, мы отозвались наши, наши друзья постоянные, это Белоруссия. Очень отрадно нам ухаживать за гостями из Республики Узбекистан, Таджикистан. Шесть регионов Российской Федерации тоже с нами. Это Ульяновская область, Московская область, город Коломна, Ижевская, Удмурты тоже с нами здесь, Пермь, ну и, конечно же, татарстанцы. Конечно же, татарстанцы. Год 2025 объявлен годом защитника Отечества, годом защитника Отечества и, конечно же, 80-летие со дня победы в Великой Отечественной войне. Я вошел в образ, я вошел в образ, да. А это медали и орден Красной Звезды, это моего покойного отца. Да, я участник бессмертного полка. Я с честью поднимаю и ношу ордена отца покойного, потому что 80 лет назад, благодаря им, они подарили нам мир. И сегодня мы гордимся этим, гордимся этим. И никого не подпустим, грязные, нечистые силы мы к себе никого не подпустим. Россия только вперед! Ярышлар бик кызу башланып китте. Теннисчы малайлар, кызлар җиңү өчен бар тырышлыкларын куйдылар. Аларның күбесе кече яшьтән үк максатчан рәвештә теннис белән шөгыльләнә. Бигрәк тә үзебезнең Саба һәм Шәмәрдәндә теннис уйнау, профессиональ рәвештә шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Мин теннис белән биш ел шөгыльләнәм. Без үзебезнең команда белән, кызлар белән гел соревнованиедә булганда поддерживаем. Гел болеем, болеем һәм гел үзебездә булабыз. Үзбәкстан командасы тренеры Альберт Шириевның тамырлары исә безнең Татарстанга тоташа. Казан һәм Яшел Үзәндә туганнары яши. Әби-бабалары күптән Үзбәкстанда яшәсә дә, тамырларын онытмыйлар. Әтисе Рәфикъ абый да өстәл теннисы буенча тренер булып эшләгән. На этот международный турнир два мальчика, две девочки до 16 лет и два тренера мы. Я как представитель команды. Спасибо за приглашение, что пригласили на этот турнир нас. Мы очень обрадовались этому турниру. Спасибо спонсорам, спасибо лично хочу поблагодарить нашего спонсора Хвана Григория Магимовича, который отправил нас на эти соревнования. Я сам лично, мои предки, можно сказать, прадеды, сами с Казани. И вот пять поколений Казани, а шестое, седьмое поколение, так получилось, по переселению мы переехали в Узбекистан. В данный момент живем сейчас в Андижане, сейчас работаю в Олимпийском колледже Андижанского колледжа Олимпийского резерва тренером по настольному теннису. Теннисчы малайлар, кызлар бер-берсенең уеннарын кызыксынып күзәттеләр, командадашларына көч бирделәр. Ярышлар алар өчен осталыкны камилләштерү дә булып тора. Казан шәһәреннән килгән Рәфис Сафиуллин теннис һәм футбол белән кызыксына, алар белән яратып шөгыльләнә. Өстәл теннисы буенча икенче өлкәннәр разряды да бар. Мне нравится теннис, я его люблю, это моя жизнь. У меня есть хобби футбол. Я играю, у меня брат тоже занимался спортом, и я с ним играю постоянно, мы с ним вдвоем. Мама, папа тоже занимались спортом. Саба Арена спорт мәктәбе даими рәвештә өстәл теннисы буенча дәрәҗәле халыкара ярышлар кабул итә һәм аларда һәрвакыт Белоруссия спортчылары да катнаша. Бу юлы да аларны юл ераклыгы куркытмаган. Я сам как бы с детства играю в настольный теннис, плюс тренирую сейчас спортсменов. Дважды мы уже здесь играли на турнире Минниханова взрослом. Очень нам понравилось и место проведения, и организация, и условия. И вот сейчас нас пригласили на детский турнир, мы с удовольствием приехали сюда. Довольно популярный вид спорта, многие играют, но как любой профессиональный спорт, когда ты начинаешь профессионально заниматься, это сопряжено с трудностями, и то есть как бы это все-таки тяжелый, тяжелый труд, какой бы вид спорта это не занимался, не играл. Но настольным теннисом занимается довольно много спортсменов. Без бергә Ак торналар өстәл теннисы буенча халыкара ярышлар бүген төгәлләнде. Яшь теннисчылар алдагы очрашулар, бәйгеләргә кадәр дип бер-берсе белән саубуллаштылар. Сабаның Аргамак картодромында Бөтенроссия категорияле судья, Татарстанның автомобиль спорты федерациясенең трассалар буенча комитет рәисе, Титан картинг кече академиясе президенты Евгений Львович Шафрановның якты истәлегенә төбәкара ярышлар үткәрелде. Тулырак Әлфия Мөбәрәкова сюжетында. Сабадагы Аргамак картодромының тарихы Евгений Шафранов исеме белән нык бәйле. Әнә шуңа күрә дә һәр җәй башында ел саен картинг ярышлары Евгений Шафранов истәлегенә багышлап үткәрелә. Уналтынчы июнь көнне төбәкара ярышларга Мәскәү, Казан, Ижау, Магнитогорски һәм башка шәһәрләрдән 150 гә якын картингчы килгән иде. Районга килгән спортчыларны сәламләргә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов та килде. Ул ярышларда катнашучыларга зур уңышлар теләде, Евгений Шафранов хакында матур истәлекләр әйтте. Очень хорошее наполнение географии, очень много участников с разных городов. Естественно, подготовка трассы нас в очередной раз радует. Все на большом уровне, инфраструктура, все безопасно, все очень-очень серьезно, серьезно. Видна серьезная подготовка к сезону 2025 года. Сабадагы Аргамак картодромына ярышларга килүчеләр Аргамакны бик яраталар. Трассаның тигезлегенә, тирә-юньдәге ачыклык булуына, ярышларның үз югарылыгында үтүенә алар зур игътибар итәләр. Бүген безнең картодром Аргамакта регионара ярыш картинг буенча. Монда ун класста төрле яшьтәге балалардан алып, олы яшьтәге ир-егетләргә хәтлек көч сынашалар. Барысы 150 дән артык катнашучы. Инде әйтеп киттем, регионара ярыш дип, монда Татарстаннан да катнаша, күрше төбәкләрдән дә килгән спортчылар бар. Мәскәү өлкәсе, Ижау, Свердловск шәһәрләреннән килгән спортчылар бар. Чыннан да кискен көрәш бара дип әйтергә кирәк спортчылар арасында. Җәй гөрли, картинг ярышлары безнең традицион рәвештә җәй буе Сабабызда гөрлиячәк. Ике көн дәвамында барган узышларда спортчылар бик матур нәтиҗәләр күрсәттеләр. Чит төбәкләрдән килгән картингчылар арасында безнең үзебезнең районыбызның спортчылары булуы да бик сөендерә. Национальный Ю классында Данис Насыбуллин беренче урынны, Восход классында Илнар Галимов беренче, Рифат Исрафиловлар икенче урыннарны яуладылар. 1941 елның 22 июнь таңында илебез тынычлыгын алып, иртәнге сәгать дүрттә алман фашистлары бернинди хәбәрсез Советлар Союзына каршы канлы сугыш башлый. Сугышта катнашырдай һәркем фронтка, илбасарларга каршы аяусыз көрәшкә китә. Күпме гаиләгә зур кайгы килә. 1418 көн һәм төн дәвам иткән бу сугышта миллионлаган солдатлар һәлак була. Ата-ана баласын, хатын-кыз ирен, балалар аталарын югалта, ятимлек ачысын татып үсә. 22 июнь ел саен илебездә Хәтер һәм кайгы көне буларак билгеләп үтелә. Күңелләрдә бер генә теләк, күкләребез аяз булсын, халкыбыз тыныч тормышта яшәсен. Байлар Сабасында 22 июньдә иртәнге сәгать тугызда Үзәк мәйданда райондашларыбыз катнашында Хәтер шәме мемориаль акциясе үтәчәк. Ә иртәгә Казан шәһәрендә милли бәйрәмебез Сабан туе гөрлиячәк. Дәрвишләр бистәсендәге Каенлыкта үткәреләчәк бәйрәм чарасында Саба районы да катнашып, үз мәйданчыгында бәйрәм кунакларын ял иттерер дип көтелә. Безнең иҗат төркеме әзерләгән атна информацион программасы ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Тормышта яхшы яңалыклар, уңай үзгәрешләр күбрәк булсын!